Bizni Allah hidayetke kundurgan, ko'ngillerimizga iman nurun eng ziynatli narsa etib o'rnashtirgan Allah subhanahu va taolaga hamd sana maqtovlarimiz, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga ko'ngillerimizning to'ridan chiqqan salavat sharifalarimiz bo'lsa edi. G'uslanib, taharatlanib, fas'au ila zikrillahi, Allah'ның zikrine aşığız, qıtılığa aşığız degan amirga bo'ysunib, şuşa ko'rkam, yaqti, shista, жылы мәшітке келген, Аллахның йортына келген ғазиз қардашларым, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Mübarek болсын жұма күннәребез. Аллах субхана ва таала илләребезгә, көннәребезгә хәерле именлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тауфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта жүрүчеләргә Аллаһ Тәала күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Ас-салаватул хамсу вал җумгату илал җумга ва рамадану иля рамадана мукаффиратун лима байнахунна иза жтунибат аль-кабаир. Бу хадисне җомга сайын сөйлибез, ләкин искә төшерергә кирәк һәм сез аны ятларга тиеш, башкаларга да шуны сөйләргә тиеш буласыз. Чөнки үзегез җомгага киләсез, ә сезнең күршеләрегез бар. Кемнеңдер баласы җирми, кемнеңдер туганы җирми, кемнеңдер әтисе җирми. Менә шушы хадисларны кыска гына әйтеп, матур гына әйтеп әйтсәгез, аларга бер әйтәсең, ике әйтәсең, өченчесендә әйдәле мин дә барыйм әле. Мин барыр идем, тәһарәтне белмим. Мин барыр идем, анда килгәч ялам. Мин барыр идем, аякларым бөгелми. Борчылма, тәһарәтне алабыз. Ялма, анда аякларың бөгелмәсә, урындыкта булса да утырырсың. Нинди сөз? 5 вакыт намаз аралары. 5 вакыт намаз аралары. Иртәнге белән илә белән икенте һәм башка. Рамазан белән Рамазан арасы, җомга белән җомга арасы. Бәндә әгәр дә олы гынаһлардан саклана торган булса, большие грехи, олы гынаһлардан Аллаһ Тәала саклана торган булса, Аллаһ Тәала вак гынаһларын, белмичә эшләгән гынаһларын, хаталанып эшләгән гынаһларын, онытылып эшләгән гынаһларын, җыклап калган гынаһларны Аллаһ Тәала үзеннән үзе урышәтмешли автоматически гафу итә. Субханаллаһ. Намаз белән намаз арасы, җомга белән җомга арасы һәм Рамазан белән Рамазан арасы. Әлхәмдүлиллаһ, кайчан гына җирсәң дә гынаһларны Аллаһ Тәала гафу итә. Нишләргә кирәк? Намазга ашыгырга кирәк. Эх, хотел прочитать, не получилось, в пробку попал. Барбер әҗир савабын аласың ниятеңә карата. Хәтта пробкада утырсаң да. Чөнки ниятең синең, күңелең синең мәчеттә иде, но өлгермәдең. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Менә шушы әйберләрне белә башладык. Мәчеттә кешеләрнең саннары арта башлады. Вагызга кешеләр килә башлады. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Менә шушы мәчетләр булсын. Безнең менә бүген утырган мәчетләребез, башка төрле мәдрәсәләребез, башка төрле намаз укый торган бүлмәләр булсын. Бүгенге көндә дин дәүләттән аерылган, религия отделена от государства, прямое финансирование государства не предусматривает. Нишләргә кирәк? Шул вакытны сезнең иганәләрегезгә, сезнең сәдахәләрегезгә, сезнең биргән акчаларыгызга мәчетләр тизилде, шәкертләр укый, башка төрле эшләр дәвам итә. Корбан айларында күпме йөзләгән кеше ризыклы була. Рамазан айларында йөзләгән гаиләләр, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, аш утырмыйлар, намазга җириләр, намазларын укыйлар һәм ифтарларга җириләр. Ай буена бәйрәм итәләр. Бу карам дип атала гарәпчә, безнеңчә юмартлык. Юмартлык бу щедрость. Аль-җаннату дарул асхия дигән сүз бар. Ул хадистә түгел, ләкин бик шундый мәгънәле сүз. Аль-җаннату дарул асхия, җәннәт юмарт кешеләрнең йорты. Рай пристанище щедрых, дом щедрых. Шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, Аллаһ Тәала наишидрейши акрамул акрамин. Аллаһ Тәала иң бай һәм иң юмарт бер зат. Шуның өчен без Аллаһ субхана ва тааладан бирергә тиеш. Аллаһ Тәала бездән бер нәрсә дә сорамый. Аллаһ Тәаләгә бирү нәрсә? Аллаһ Тәаләгә бирү менә шушы гыйбадәтләребез.
Кімдір фақирліктен қорқа? Кто-то боится бедности. Не будем рожать детей, нищету разводить не хочется деген, шошындай кіфір сөздерін айталар. Кіфір сөздер, бүтіннәй шариғатты бізге сыймаған сөздер. Біз қарағыз нешік бай яшейбіз, біздің әнилеріміздің әнилері, әбилері ауылларда яшаған, алты пішмақлы йыртта яшаған, шушы йыртта әлі бұзаулары өзлерінің сыйырлары да болған қышының салқын вақытларында. Онар балалар, 15 балалар тудырғандар. Шушы балаларының ынықлары біз. Біз бүгін шундай байлықта, шундай рахатта, шундай мүмкіншілікте, моллықта бір бала тудырабыз да екіншісін тудырмайбыз. Кімніңдір үшінші баласы тұзда, қаралы, аның 3 баласы екен дейлер. Әлік 10 бала болса да шаққатмайлар еді. Шуның үшін фақирліктен қорқыра керек ме? Аллах субхана ва тағала беруші. Аллах Тағаланың сифаты разық бар, ризық беруші, раззақ деген сифат бар, уйламаған жерден. Вот ты не знаешь, откуда придет, а Всевышний он знает. Ман яттақиллаха яджғал лаху махраджа ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасиб деген бик күшлі бір аят бар. Ғажап күшлі бір аят. Ман яттақиллаха. Кім Аллах Тағаладан шын қорқу білән қорықса, кто будет бояться Всевышнего истинной боязнью, нәрсе деген сөз? Қорқу. Буридан қорқу түгел. Аллах қошқанларын ішләсә, Аллах деген нәрселерден тыйылса, Аллах субханала тағала айта: "Мен яттақиллаха яджғал лаху махраджа." Нинди генә ауыр хәлгә төшсә дә, нинди генә форс-мажор булса да, нинди генә кешеләр сине биттең инде син, банкрот инде син хәзер лучше вешайсы дигән сүзләрендә әйтәләр. Ничек кенә бәндәләр сиңа әйтсәләр дә, Аллаһ Тәала кушмаса булмый. Аллаһ Тәала шушындай ауыр вакытта, ауырлык килгән вакытта жеңіллік бирә. Уйламаган җирдән. Ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасиб. Уйламаган җирдән Аллаһ Тәала аның ризыгын бирә, һәм дә қарап тұрасың, нишлермен икән, қаян шығырмын икән ди, Аллаһ Тәала менә бу ишекне ача да бирә. Қаралы, ничек белмәгәнмен икән, субханаллаһ. Нигә бирде? Чөнки син Аллаһка тапшырдың. Чөнки син төнне белән Аллаһ Тәаладан җылы-җылы сорадың, и Раббым, син генә миңа ярдәм итә аласың. Я хайю я кайюм, бирахматика астагис, аслих ли шаъни куллих, ва ла такилни иля нафси тарфата айн дигән тагы бик көчле бер дуга бар. Пәйгамбәребезнең дугасы бу, ирәнегез сез бу дуганы. Я хайю я кайюм, и мәңге тирек булган зат, вечно живой. Bir qaşanda үлми, bir qaşanda jıqlamый, bir qaşanda yol itmi, her vaqt bizni qarab qına turuşu, и Allah bi rahmatika astaghiz, min sening rahmatingga muhtoj. Я нуждаюсь в твоей милости. Не в чьей-то, я в твоей только нуждаюсь в милости. Ва ла такилни иля нафси тарфата айн. Үз-үземә мине 1 минутка да 1 секундка да калдырма. Мин сиңа тапшырдым. Yok, мен өзім болдырам, я знаю, я сам сделаю, не надо меня учить деп айтсаң, Аллах Тәала айта, ашылай ма? Мына өзің білсәң, өзің эшлә. Кімдә кім? Я полагаюсь на Всевышнего деп, Аллах кушканча, аның фикре әйткәнчә, матур итеп халал юл белән эшли икән, Аллаһ Тәала ул бәндәгә юлны ача торган була. Я хайю я кайюм, би рахматика астагис, аслих ли шаъни куллих. Минем бөтен эшләремне, и Раббым, рәтлә. Исправь все мои дела. А мы не знаем, с чего начать. Где приоритет, не знаем, а Всевышний знает. Икенче бер дуга бар. Я алиман бихали, алейка тикали. И минем халимны белүче Аллах. О, тот, кто знает мои дела, кто знает мои недостатки, кто знает мои секреты. Алейка тикали. Только на тебя полагаюсь. Только на тебя опираюсь. Қысқана сүзләр жамағат. Ішімізні Аллаһға тапшырсақ, ол шу вақытны Аллаһ Тәала бізді сақлай тұрған бола. Аллаһ Тәала Саба сүресінің 39 аятта айта: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қул инна рабби ябсутур ризқа лиман яша мин ибадихи ва яқдир лаху ва ма анфақтум мин шайин фахуа юхлифуху ва хуа хайрур разиқин. Менә бу мөхтәрәм газиз хәдәшләр кыска гына аят, ләкин моны күп генә сөйләсәң дә, берничә җомга сөйләсәң дә, бу
мәгънәсе шундый хәтлек киң. Аллаһ субхана ва тәгалә әйтте, хакыйкатьтә Аллаһ тәгалә бәндәгә ризыгын бирә. Ва ардуллаһи васига, Аллаһ тәгаләнең җире бик киң, ризыкны бирүче Аллаһ. Просто надо нагнуться, просто надо палец о палец ударить, просто надо немножко пот во лбу сделать, и тогда Аллаһ тәгалә бирә. Әгәр дә юк, менә Аллаһ тәгалә бирә ул дип кенә утырсаң булмый. Нинди пәйгамбәрләр дә эшләгәннәр, үзләренең һөнәрләре дә, профессияләрдә булганнар, ләкин ахырдан и Раббым, синең биргән гакылың белән эшләдем. И Раббым, миңа бәрәкәт бир шушы эшемдә диде, Аллаһ тәгалә бәрәкәтен бирә. Ва яқдир лиман яшау мин гибадихи ва яқдир. Аллаһ тәгалә кемгәдер күп итеп бирә. Ә кемгәдер Аллаһ тәгалә бирми яки әз итеп бирә. И кемдер уйлый, вот ему дали, он богатый, он миллионер, он миллиардер, а мне Аллах Тааля не дал, вот если мне дал бы, вот так и сделал бы, деп, гомер буе кемнедер сүгеп, байларны сүгеп, байларның хаталарын табып йөрүчеләр дә бар. Шулай өйрәтте безне. Үзебезнең кайбер ниләребез дә, сиясәтебез дә шулай өйрәтте. Байларны яратмаска. А байларны яратырга кирәк һәм дуа кылырга кирәк. И Раббым, менә шушы байга һидаят бир. Сәламәтлек бир, тәүфик бир, аңар ихлас бир, булган малыннан зәкатын, тиешле булган садакасын бирсә иде дип дуа кылсак, теге байның Аллаһ Тәгалә малына бәрәкәт тә бирә, һәм сиңа да тиешле булган өлеше чыга. Ул бай битнең кул астында ничә 100 кеше, ничә 1000 кеше эшли. Шул кешеләрнең арасында бәлки сездер дә, бездер дә зарплатасын алабыз, социальный пакетларын алабыз, квартирларын алабыз, башка төрле бүләкләрен алабыз да, и шулык байларны сүгәбез, шулар дибез. Менә аларны сүккән сайын бәрәкәтебез кача, аларга тәүфик сораган сайын, аларга рәхмәт әйткән сайын Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен арттыра. Чөнки рәхмәт әйткән сайын дигән сүз рәхмәт Аллаһка, әмма ләкин кешенең эшләгән эшен күрергә кирәк. Ул бай икән, ул булай гына баймады. Ул тырышып байды. Әгәр дә 20 ел, 30 ел элек аның тарихын карасаң, ул ниндидер обыкновенный слесарь булып эшләп җиргәндер. А бүген Аллаһ Тәгалә аңар бирде. Аллаһ аңар бирде, ә безгә әгәр дә Аллаһ Тәгалә биргән булса ул байлыкны, без аны дөрес итеп тота белер идекме? Если мы были богатые миллионеры, миллиардеры, поставим себя на их место. А может, мы за неделю все истратили бы, израсходовали бы, прокутили бы. Аллах сакласын. Может, наш имам был такой славный, был бы, мы не устояли бы перед этим соблазном и истратили бы, и Аллах сакласын, харамга да кіріп кеткен булыр едік. Субханаллах. Аллах Тәгалә бу аятның дәвамында әйтә: "Ва ма анфaqtu min shay'in wa huwa yukhlifuhu." Нинди генә әйберне сез Аллах юлында тотсагыз, садакасын бирсәгез, ва хува юхлифуху, Аллаһ Тәгалә аны кайтара. Барсын да кайтара. Процентка процент, анда цифрага цифраны Аллаһ Тәгалә кайтара. Бу дөньяда да кайтара. Инде кемгәдер бу дөньяга кайтармаса, Аллаһ Тәгалә күп итеп ахиратка кайтара. Ва хува хайрур разиқин. Аллаһ Тәгалә иң яхшы ризыкларны бирүче. Скажи, воистину мой Господь увеличивает или ограничивает удел тому из своих рабов, кому пожелает. Он возместит все, чтобы вы не израсходовали на его пути. Он наилучший, он из дарующих и дающий удел. Барыбызда беләбез бит Коръән аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ман яфгал, ва ман ягмал мithqala dharratin khayran yara, ва ман ягмал mithqala dharratin sharran yara." Кайбер вакытта әйтәбез, горчица ырлыга кадәр генә. Зерно горчицы дибез. Маленькое зерно горчицы. Но монда зарра дигән сүз бу атом, частица. Але зерно горчицы перед частицей атома это глыба. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер кичкенә генә элешне эшләсәгез дә, Аллаһ Тәгалә аны кайтара кыямәт көнендә. Кичкенә генә бер бузыклык эшләсәгез, начарлык эшләсәгез, Аллаһ Тәгалә аны да кайтара кыямәт көнендә. Тот, кто сделал добро весом в мельчайшую частицу, увидит его. И тот, кто сделал зло весом в мельчайшую частицу, тоже увидит его. Субханаллах. Бер изгелекне эшләдең икән, аны онытырга кирәк. Сделал добро и забудь. А без кайбер вакытны
Хәзрәт, кил әле менә монда, кил. Менә монда мин мәчеткә 5000 акча салам, әйдә дуа кыл. И карый, чтобы бөтенсе дә күрсеннәр аның 5000 салганын. Ярый 5000 генә салса бер хәләл ул, 5000 да шулай итеп салучылар бар. Мактану кирде, рия кирде. Һәм менә үзең генә кешегә әйтмичә салган булсаң, бу мәчеткә генә түгел, ятимнәргә, мискиннәргә, зәгыйфләргә, кешегә күрсәтеп бирә торган булсаң, ул шунда гына бетә аның әҗре. Закончится тут же. Әгәр дә инде Аллаһ ризалыгы өчен сул кулың белми уң кулы нишләгәнен эшләсәң, Аллаһ Тәгалә аны ахирәткә калдыра торган була. Менә шуның өчен мөхтәрәм газиз кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның тагы бер иң үземнең яраткан һәм любой кешегә туры килә торган бер хадисен әйтәм. Һәрбер кешегә урысына булсын, чувашына булсын, татарына булсын, мусламанына булсын, һәрбер кешегә иртә белән фәрештә килә. Фәрештә, ангел килә дә һәм иртә белән әйтә һәрбер кешегә. Бер фәрештә әйтә нәрсә: Аллаһумма аъти мунфиқан халафа. Аллаһумма аъти мунфиқан халафа. И Раббым, биргән кешегә арттырып бир. Биргән кешегә арттырып бир. Икенче бер фәрештә әйтә: Аллаһумма аъти мумсикан талафа. И Раббым, жадный булган, сарам булган кешеләрнекен син дә кысып куй. Кемдер әйтә: никак не могу разбогатеть, никак вот не могу, вот коплю, а потом или инфляция, или там проценты, или что-то такое, все съедает, никак не могу разбогатеть. Сырып карасаң, ул банданың син садака бирдеңме соң? Ятимнәргә, мискиннәргә, ярый инде ятимнәргә, мискиннәргә бирмәдең. Әниеңә, апаларыңа, сеңелләреңә, энеләреңә, күршеңә, мохтаҗларга садака бирдеңме? Чё, садака? Пускай они мне дают, я сам нуждаюсь в садака. Юк, җәмәгать, иттақуллаха валау би шикки тамаратин. Пәйгамбәрбез әйтте: ярты хөрмә белән булса да уттан котылыгыз. Бар икән синдә эш хөрмә, бир икесен берсен үзеңә калдыр. Бир берсен икесен үзеңә калдыр. И менә шунда белерсең, субханаллах, карале, үземнең актык хөрмәмне бирдем, актык акчамны бирдем, монда Аллаһ Тәгалә миңа кайтарып бирде. Фәрештә килә дә әйтә: Аллаһумма аъти мунфиқан халафа. И Раббым, менә шушы кешегә, биргән кешегә, юмарт кешегә, щедрый кешегә арттырып бир. Инде саран булган, жадный кешегә син дә кысып куй, ничек итеп ул кыскан шикелле. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, бер танышым килде, менә шулай, эшем бармы, бизнесым бармы, тегеләй булай. Мен әйтәм: син не садака биреп кара. Ну, толком и нет, что-то отдать. Мен әйтәм: что-нибудь отдай. Бирде, акча биргәнме, билета биргәнме? Хәзрәт, слушай, я отдал, и мне прям сразу позвонили: вот долг возвращаем туда-сюда. 5 сум бирмичә 10 сум алып булмый. Бу бизнеста да шулай. Ләкин бу Аллаһ белән бизнес эшләгән вакытта нәрсә кирәк? Аллаһ белән бизнес эшләгән вакытта: инналлаһа иштара минал муъминина анфусахум ва амвалахум би анна лахумул джанна. Аллаһ Тәгалә сауда итә. Всевышний ведет бизнес человеком со своим рабом, но Всевышнему не нужны наши деньги, наши там вагонными продукции не нужна. Всевышнему нужно поклонение и благодарность ему. Менә шушы Аллаһ Тәгалә гыйбадат, Аллаһ Тәгаләгә шөкранә булса, Аллаһ Тәгалә меңләтә бирә торган була. Шуның өчен, теге кеше әйтә: хәзрәт, вот с того момента, как я начал давать садака, у меня пошло, поперло. Субханаллах. Бер юлга чыктың икән, барасың сен бер 100 километр каядыр. Бир садака күршеңә, бир садака мохтаҗга. Инде күршеңә бирмәсәң дә, калган сиякләрең бар, ит кисәкләрең бар. Этне булса да ашат. Күрше псиенә булса да кирт. Ул да садака. Инде ансы юк икән, аны да бирә алмыйсың икән, кешегә яхшы сүз әйт. Просто улыбнись своему брату, тоже садака. Просто помоги поднять мешок ему на плечо, тоже садака. Просто убери снег с того места, это не твоя территория, не твоя площадка, убери немножко снег, тоже садака. Бер таш ята икән, аны да алып куйсаң, кеше күрмәгән вакытта ул да бик зур садака була, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисләрендә шушы юмартлык турында, щедрость турында бик күп әйтте.
Әйе, Пәйгамбәребезнең бер хадисен әйтеп, вағазымны тамамлыйм, нигәдер өлгермәдем күп нәрсәгә. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Ла янқусу малу мин садақа". Өч тапкыр кабатлый. Повторяй 3 раза одно и то же предложение. Ла янқусу малу мин садақа. Ла янқусу малу мин садақа. Сахабалар уйлыйлар, нигә бу бер сүзне 3 тапкыр кабатлый икән, Пәйгамбәр дип уйлыйлар. Пәйгамбәрбез әйтә: "Юк ди, мин саташмадым ди. Мин белеп әйтәм ди. Бер кашан да садаха бирү белән мал кимеми. Бер кашан да садаха бирү белән мал кимеми. Никогда не уменьшится ваше добро, богатство, если вы дадите милостыню". Ул кеше мохтаҗ бит. Ә безгә Аллаһ Тәала биргән көч, биргән гакыл, биргән сәламәтлек, биргән йорт, биргән машина, биргән. И шул кеше алдында әле без булай итеп кенә китәбез. Ул бишара Сибир кеше белән карап калды. Безнең ровесник. Тукта синең белән, сөйләшеп ал. Какая помощь нужна дигән. И бер банка бал бир, бер унлап, 20ләп йомырка кирт, әгәр дә тавыкларың булса. Бер кашан да садаха бирү белән мал кимеми. Хәтта урысларның да сүзе бар бит. Не оскудеет рука дающего. Бер кашан да. Инде биргән вакытта Аллаһ ризалыгы өчен дип бирсәң, рия, мактану кирмәсә шушы эшләгән эшләреңә, Аллаһ Тәала меңләтә бирә торган була. Ва aqulu qawli hadha wastaghfirullah al-ghaffara li wa lakum wa li sa'iril jama'ati al-muslimin al-hadirin ajma'in innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim as-sami'ud du'a.